Эфирден алқылар вақыты студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарлышының түп темалары. Тағын бір тапқыр қайырлы күн, құрметті Фарид Қайруллович, депутаттар, сессияда қатысушылар. Ел йомғақлары һәм яқындағы шырға бурышлар. Әлбәттә, хисап сессиясы узды. Менә шушы вакыйганы исебезгә алып, аларның халкыбыз мәнфәгатьләрен кайгыртып кылган изге гамәлләрен искә алып, 30-нчы мәртәбә Бөгелмә татар җәмәгатьчелеге хәтер кичәсенә җыелды. Татар тарихында зур вакыйга. Бөгелмәле Хади Атласи тууга 150 ел. Монда юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерү максатыннан чара үткәрелә. Ачык дәрестән кала әле кызыклы футбол уйны да булачак. Иминлек сагында. Әлмәт автоинспекторлары юл иминлеген футбол аша өйрәтә. Бүгін әлмәттә муниципаль район һәм шәһәр советларына хисап сессиясы узды. Көн тәртибе кысаларында муниципалитетның 2025 елгы эшчәнлегенә йомгак ясалды һәм киләсе 2026 елга үсеш планнары билгеләнде. Чараның кунагы Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Тағын бір тапқыр қайырлы күн, құрметті Фарид Қайруллович, депутаттар, сессияда қатысушылар. 2025 елга йомгак ясап, Әлмәт муниципаль районы башлыгы Гүзәл Хәбәддинова республиканың социаль-икътисади үсешенә төбәгебезнең тотрыклылыгын һәм лидерлыгын билгеләп үтте. Ел дәвамында 1 триллион 558 миллиард сумга товар җитештерелгән һәм хезмәт күрсәтелгән. Бу барлык республика йөкләнешенең 26% дигән сүз. Һәр вакыттагыча төп өлеш Татнефть предприятиеләре төркеме тәкъдим иткән нефть чыгару һәм эшкәртү тармагына туры килә. Нефть секторыннан тыш районда кече һәм урта бизнес актив үсә. Бу өлкәдә 35 меңгә якын кеше эшли, ә үз мәшгульләр өлеше 85%-ка җиткән. Безнең ишегалды программасы башланганнан бирле районда 351 ишегалды киңлеге яңартылган. 2025 елда Әлмәт районында 77 километр юлга ремонт ясалган. Бу республика ярдәме һәм федераль программаларда катнашу нәтиҗәсендә мөмкин була. Шәһәр төзелеше һәм төзекләндерү өлкәсендә шактый нәтиҗәләргә ирешелде дип белдерде район башлыгы. Әлмәттә 126 мең квадрат метр торак мәйдан файдалануга тапшырылган. Полянка балалар бакчасы төзелеше тәмамланган. Ул Татнефтьнең мәгариф экосистемасы уникаль проектына керәчәк. Комсомол үзәге эш һәм ял итү өчен заманча киңлек булдырылган. Риза Фәхреддин ислам мәдрәсәсе тулысынча яңартылган. Казан Мәрьям ана иконасы федераль соборында Ситилабадны яңарту эшләре башкарыла. Шунда ук Светоч рухи агарту үзәге төзелә. Социаль өлкәдәге мөһим казанышларның берсе калабызда 7 катлы перинаталь үзәк ачылу. Шул арада биредә 457 бала дөньяга килеп өлгерде. Төзелеш һәм төзекләндерү буенча күп санлы инициативалар Татнефть компаниясе ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Фәрит Мөхәммәтшин нәтиҗәләргә бәя биреп, муниципалитетның төбәк өчен стратегик әһәмиятен билгеләп үтте. Шул вакытта парламент спикеры авыл хуҗалыгындагы проблемаларга, аерым алганда мөгезле эре терлегнең баш саны һәм итеш җитештерүнең кимүенә игътибар итте. Авыл хуҗалыгы секторының кайбер күрсәткечләрен тәнкыйтьләүгә карамастан, парламент җитәкчесе нефть башкаласы булган Әлмәтнең барлык бурычларны да үтәячәгенә ышаныч белдерде. Утырыш азагында Дәүләт Советы рәисе республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Әлмәт яшүсмерләре шәһәрнең тарихи биналарының берсе нинди булырга тиеш икәнен күз алладылар. Калабызда мәгънәләр архитектурасы проект лабораториясы узды. Анда 12 яшьтән 18 яшькә кадәрге 11 бала катнашты. Вакыйганы без дә күреп кайттык. Итак, внимание, ключевое действие. Через минуту отдать деньги. Коммуникацияләр буенча федераль эксперт, ТЭФИның абруйлы телевизион премиясе лауреаты Айнур Зиннатуллин җитәкчелегендә балалар шәхес үсеше һәм шәһәр мөхитен яхшырту темасын өйрәнделәр. 4 сәгать ярым интенсив эшләү дәверендә яшь катнашчылар командасы шәһәрнең иң танылган тарихи биналарының берсе Татарстан кинотеатры өчен яңарту вариантларын булдырырга тырышып карады. Что если бы СЖД пришла к Петру и сказала: Петр, слушай, я норм-психолог. Я, хочешь, тебе помогу маленько сделать улучшение в твоей голове. Хочу. Лабораторияны оештыручылар укучыларга объектка фильмнар күрсәтү урыны буларак кына түгел, ә шәһәрдә яшәүчеләрне җәлеп итү ноктасы буларак карарга тәкъдим итте. Камила Билалова кинотеатрны ачык төстәге күп функцияле бина итеп күз алдына китерә. Ул билгеләп үткәнчә, чарада проектлауның нигезләреннән тыш бик күп файдалы мәгълүмат алган. Мне больше всего понравилось. Миңа борыннан да бигрәк символлар турындагы беренче темаларның берсе шады. Киемдә һәм тышкы кыяфәттә символ ул кеше белән сөйләшүгә чакыру. Мисал өчен, әгәр син берәр киңлеккә барырга телисең икән, син алдан ук үзеңә охшаш кешеләрне җәлеп итәр өчен аерым шушындый кешеләргә генә хас бизәнү әйберләре куллана аласың. Найти себе подобных людей.
Оештыручылар сүзләренчә, лаборатория яшьләрне туган шәһәрнең киләчәге турындагы диалогка җәлеп итүдә мөһим адым. Аның максаты аларны зур шәһәрләргә китүдән туктату. Безнең яшьләребез шит төбәкләргә, шит шәһәрләргә китмәсен өчен аларга безнең шәһәрләрдә нәрсә җитми, алар нәрсә телиләр, нинди юнәлешне киңәйтергә, яңартырга бәлки кирәктер. Шуңа күрә алар менә бу бинаны алып, кинотеатр Татарстан, менә анда нәрсә булырга тиеш. Оештыручылар сүзләренчә, лаборатория барышында туган кайбер идеяләр, бәлки чыннан да Татарстан кинотеатрының концепциясендә чагылыш табар. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә мәшһүр татар тарихчысы, мәгърифәтче педагог, җәмәгать эшлеклесе, 2нче дәүләт думасы депутаты Хади Атласины һәм аның белән бергә милләт каһарманнарын искә алу кичәсе булып узды. Чарада безнең төркемдә булып кайтты. Сәхнәдә 9 ир-егет. Алар Хади Атласы һәм аның тарафдарларын сәхнәләштергән укучы һәм укытучылар. Барлыгы 9 кеше. Нәкъ атып үтерелгән каһарманнар санын. Шул рәвешле бөгелмәләр янә мәшһүр мәгърифәтчене, галим Хади Атласыны искә алды. Бүген Бөгелмә шәһәренең татар мәдәният үзәгендә тарихи вакыйга. Бөтен татар җәмәгатьчелеге инде традицион рәвештә 30-нчы тапкыр хәтер кичәсенә җыелды. 38-нчы елның 15 феврале көнне мәшһүр тарихчы, имам, педагог, мәгърифәтче, галим Хади Атласы үзенең хезмәттәшләре һәм көрәштәшләре белән бергә атып үтерелә. Менә шушы вакыйганы исебезгә алып, аларның халкыбыз мәнфәгатьләрен кайгыртып кылган изге гамәлләрен искә алып, 30-нчы мәртәбә Бөгелмә татар җәмәгатьчелеге хәтер кичәсенә җыелды. Чараны Хади Атласы исемендәге иҗтимагый фонд оештыра. Татарның бөек шәхесен һәм аның көрәштәшләрен искә алу кичәсендә бөтен дөнья татар конгрессы әһелләре, мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре, галимнәр, фән эшлеклеләре, язучылар катнаша. Әлеге чарада шәфәгать ияләрен бүләклиләр. Быел мәгърифәтче исеменә шәҗәрәләр төзүче, язучы Әсхәт Закиров һәм Казан федераль университеты укытучысы Раил Гатауллин лаек булды. Хәзерге вакытта гомумән үзебезнең туган телгә, үзебезнең мәдәнияткә, мәгарифкә игътибар бик арта бара, арта. Без бу юнәлештә шактый эшләр алып барабыз. Әлеге проектларның берсе әдәби марафон проекты. Безнең меңләгән кеше бөтен дөньяда татар китапларын укый, инде татар телендә әдәбиятны халыкка, башкаларга ирештерә, популярлаштыра. Чарада милләтпәрвәр затларны, фидакар укытучы, фидакар тәрбияче һәм ихтиҗатлы укучыны да билгеләп үттеләр. Хади Атласыны искә алу кичәсе концерт программасы белән бәйләнеп барды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният сарайында Дубравушка халык хоры оешуга 40 ел тулуга багышланган юбилей кичәсе узды. Сәхнәдән коллектив 400 ел эчендә якташларына күңел бәйрәме бүләк итеп, рус җыр традицияләрен тугры саклаучы булып калуын тагын бер кат дәлилләде. Бәйрәм программасын «Утро России» композициясе ачып җибәрде. Ул бөтен чарага югары тантаналы тон бирде һәм символик рәвештә Дубравушка кебек коллективларның шәһәребезнең мәдәни тормышының чын бизәге булуын ассызыклады. Роза Халиуллина 24 яшендә өстәл артында туганнарының бергә татарча җырлавын ишетә дә, шуннан бирле музыкага гашыйк була. Елдан-ел күнекмәләрен арттыра һәм инде соңгы 12 елны хорда җырлый. Шул арада туганлашып беттек дип уртаклаша ул. Туган көннәр монда үткәрәбез. Яңа еллар, 8 март. Кызлар белән шундый якынлаштык, матур итеп сөйләшеп утырабыз, көлеп утырабыз, җырлыйбыз. Монда безне алып килде җырны ярата торган кешеләр, менә моңлы кешеләр. 40
ел элек Нефтче мәдәният сарайында үз эшенең энтузиастлары беренче тапкыр хор җыя. Ул вакытта аңа биредәге һәм төрле оешмаларның үзешчән сәнгать артистлары керә. Вакыт узу белән ул данлыклы коллективка әверелә. 37 ел хор белән Галина Биванина җитәкчелек итә. Дубравушканы еш кына шәһәр һәм районның концерт мәйданчыкларында төрле дәрәҗәдәге бәйгеләр дә күрергә була. Туган җир турында, лирик һәм дәртле бию көйләре, такмаклар. Репертуарында 100дән артык җыр. Бу еллар эчендә хор составы берничә тапкыр үзгәрә. Катнашчыларның кайберләре китә, икенчеләре алмашка килә. Әмма иң мөһиме, җырга эчкерсез мәхәббәт үзгәрешсез кала. Было по-разному. Было и 30 человек. У меня было и... Төрлечә булды. 30да 40та кеше булган чаклар бар иде. Ни өчендер хәзер эстрадага күбрәк игътибар итәләр. Шулай да халык җыры яратучы энтузиастлар бар. Бүген минем гармония, казак җыры ансамбле һәм хорда 30 кеше җырлый. Нәкъ менә әлеге хорда 22 кеше. В данный момент у меня общий состав 30 человек, хор и гармония. Но именно в хоре у меня 22 человека. Тантананың үзенчәлекле атмосферасын чакырылган кунаклар тулыландырды. Дубравушка хорын иҗади номерлары белән гармония, казак җыры, мелодия, инструменталь ансамбльләре һәм Әлмәттем үрнәк бию коллективы котлады. Гореф-гадәтләребезне саклап калу максатыннан Әлмәттә милли мәдәниятләр фестивале уза. Анда мәгариф учреждениеләре командалары катнаша. Бәйгене балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге оештыра. Катнашучылар арасында Шаян нәниләр балалар бакчасы коллективы да бар. Аларның чыгышын Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Бу залда яңгыраган милли көйләр, күрсәтелгән биюләр бакчаның йөзе кашы. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе берничә дистә еллар дәвамында милли тәрбияне үз максаты иткән. Биредә һәр төркемдә татарча аралашалар. 21 тәрбияченең һәрбере ана телендә камил сөйләшә. Бәйрәмнәр дә безнеңчә уза. Шуңа өстәп биредә чепчен тарихи почмак та эшли. Музей экспонатлары кайчандыр әби-бабаларыбызның сандыгында сакланып, бүген үткәннәрнең телсез шаһитлары булып тәрбия белем максатына хезмәт итә. Бу балалар бакчасындагы мөхит башка балалар бакчасына караганда күпкә аерылып тора. Ишегеннән атлап керүгә үк инде татар мөхите тарта үзенә. Һәм инде менә шушы балалар ничә еллар дәвамында инде шушы коллективка кереп китеп, бик теләп, дәртләнеп эшлибез, балаларны тәрбиялибез. Хуш килдегез, рәхим итегез, хәдерле кунакларыбыз. Әлмәт районы милли мәдәниятләр фестивале кысаларында тәрбиячеләр һәм бакчада тәрбияләнүчеләр бергәләп татар милләте гореф-гадәтләре турында сөйләде. Кунакларны музейга алып барды һәм аулак өй күренешен күрсәтте. Бүген бездә аулак өй. Әлмәт муниципаль районында мәгариф учреждениеләре командалары арасында милли мәдәниятләр фестивале районда яшәүче татар, рус һәм башка мәдәниятләр байлыгын күрсәтергә корылган. Анда мәктәпләрдән тыш балалар бакчалары да катнаша. Бу елны индустар гореф-гадәтләрен дә күрәчәкбез, ди оештыручылар. Әлбәттә, 58-нче балалар бакчасы коллективы бүген татар милләтен күрсәтте безгә фестиваль кысаларында. Һәм инде аларның чыгышларының иң минемчә дәртле, иң шундый матур өлеше ул татар ойыннары булгандыр дип уйлыйм. Чөнки хәзерге вакытта безнең балалар тәрбияләнгәндә татарча ойыннарны белмидер, бәлки. Һәм инде шуңа күрә шушы менә татар ойыннарын бөтен балалар бакчасыларында да кертергә дип уйлыйм. Фестиваль мәдәни мирасны саклап калуны, үсеп килүче буынны берләштерүне максат итә. Чараның гала-концерты язын узачак. Рәдифә Нугманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган ел Әлмәт районы территориясендә балалар катнашында 19 юл транспорт хәлакәте булган. Быел да 16 яшькә кадәрге 2 бала юл транспорт хәлакәтендә зыян күргән. Әлмәт дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре үсеп килүче буын белән профилактика эшләрен дәвам итә. Бу юлы алар балалар йортына махсус визит белән бардылар. Очрашуның максатын Алса Әхмәтҗанова белә. Безнең төркеме бүген Әлмәт балалар йортында чакырылды. Монда юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерү максатыннан чара үткәрелә. Ачык дәрестән кала әле кызыклы футбол уйны да булачак. Монда госавтоинспекция хезмәткәрләре белән шушы йортның балалары футбол уйнаячаклар. У нас все правила дорожного движения, все соблюдают. А мы, ребята, сейчас светофору покажем, да, как мы соблюдаем правила дорожного движения.
Дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре өчен мондый очрашулар күптәннән көндәлек эшнең бер өлешенә әйләнде. Балалар йортында тәрбияләнүчеләр инспекторлар өчен кечкенә генә театралаштырылган спектакль әзерләгән иде. Уен формасында балалар яшьтәшләренә юлдагы еш очрый торган хәлләрне күрсәттеләр. Полиция капитаны Шамил Гарипов үз чиратында балаларга тамаша өчен рәхмәт белдерде. Такие трогательные сцены поставили, молодцы. Шундый тәэсирле күренешләр куйдылар балалар, молодцы, зур рәхмәт аларга. Мин үз чиратымда сезгә дәүләт автоинспекциясе турында кечкенә генә слайд күрсәтәчәкмен. Быел дәүләт автоинспекциясе оешуга 90 ел тулуны бәйрәм итәчәк. 90-летие со дня создания. Балалар гадәттә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләрен моңарчы юл чатында хезмәт иткәннәрен генә күргән булсалар, бу юлы алар мондый формаль булмаган шартларда очраштылар. Полиция хезмәткәрләре егет-кызлар өчен кыюлык һәм дисциплина үрнәге. Ә мондый спектакльләр аша балалар юл хәрәкәте кагыйдәләрен генә түгел, ә җавапчылыкны да өйрәнәләр, ди оештыручылар. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре белән балалар йортында тәрбияләнүчеләр футбол кырында беренче тапкыр очрашулары. Шуңа да дулкынландыргыч диалар. Уен тигез дәрәҗәдә барды. Яшүсмерләр тизлектә, ә дәүләт автоинспекторлары тактикада калышмады. Таблодагы счет монда төп максат түгел, ди балалар йорты директоры Нурзия Галявиева. Мы полезны с приятным решением. Бу чара белән без беренчедән балаларыбызның юл хәрәкәте кагыйдәләрен, бүлүләрен күрсәтергә булдык. Чөнки барысы да юлларда йөри, шәһәр мәктәпләренә укырга йөриләр, аннан кире өйләренә кайталар. Юлда дөрес йөрү кагыйдәләре безнең өчен нигез булырга тиеш, чөнки без һәрбер бала өчен җаваплы. Домой приходит, то есть это для нас основа. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле әлмәтлеләр, сезнең күп санлы гаризаларыгыз буенча шәһәргә шын тәмле тамаклар өчен диңгез ризыклары ярминкәсе килә. Камчатка балыкларыннан турыдан-туры күпләп сату бәясе буенча үзегезгә ошаганын сайлап ала алачаксыз. Кыргый Сөләйман балыгы 1900 сумнан, патша ак балыгы 2100 сумнан. Шулай омуль, арктик палтус һәм тунец, кылыч балык һәм камчатка улдыгы бар. Ни бары 2 көн, шушы шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Әлмәт шәһәре автовокзалында. Чын муллык бәйрәмен күрми калмагыз. Бүгенге чарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.